Hayırlı gün, hürmetli okuyucularımız. Sizinle Мәгариф журналының сентябрь ayı sonu bilen tanıştırıp ötesi kile. Bu son bilim günü olayından Tataristan Prezidenti Rüstem Minnihanov'ның kutlağı bilen başlanıp gider. Bir neçe yılның köbüten türlü tarih ışıklarda donluklu jingüller yollangan, ise ağır sınavlar geçirgen vakitlarda yama oku yılı başlangan günü 1 sentyabrını biz karşı komandaglar derecesindeki zor vakıga, bunlar arasındaki nıklı beyleniş, көп milletli halkımızın mağrifetke hem yamadan fenni aşkışlarga bulgan güçlü umtuluşunun şahılışı bulara kabul ederiz deyileligi kıtlauda. Sonra vakıgalar kalenderinde Ağustos ayında Respublikamızın mağrif ülkesinde bulungan en mühim vakıgaları da takdim edilgen. Jurnalımızın sentyabr ayı sonunda Buğa şaharının Ulan Vahidov isimindeki mektep okutuşularının iş tecrübesine zor urun verilen. Tatar vaqti için güreşken revolüsyonerinin ismini yırtken bu gimnaziyaga bu yıl 100 yaş toldu. Uzgan yıl elgi oku yurti Tataristanның en yaxşı sıfırlı mektebi dep tanılgan edi. Bu yıl ise alar Qozonda uzgan World Digital Forumda katnaşıp qayttılar. Gimnaziya direktori Dinar Zinatullin bilen әңгәмәдән мектепнең үткәненә бәйле хатирәләрне дә, бүгенгесе һәм киләчәге хакындагы өмет хыяллары белән дә таныша аласыз. Шулай ук журнал бетләрендә бу мәктәптә хезмәт итүче укытучыларның үзенчәлекле дәрес эшкәртмәләре дә бирелә. Bu sanda şulay uк авыл укытучысы 2022 бәйгесенең финал өлешенә чыккан укытучыларның да дәресләре китерелгән. Әлеге конкурсның жюри рәисе Мәгарифне үстерү институтының татар теле һәм әдәбияты кафедрасы мөдире Рәсимә Шәмсетдинова аларга үзенең бәясен дә бирде. Журналда шулай ук иң яхшы тарих укытучысы бәйгесе кысаларында тарих фәннәре кандидаты Валерия Кан, Мамадыш районы Орта Кирмен орта мәктәбенең тарих укытучысы Ризаэддин Фагыйдин исемендәге республика премиясе лауреаты Ринат Хайруллинның да язмалары игътибарга лаек. Әнде журналыбызда яктыртылып бара торган музейларда заман сугышы проекты кысаларында бу санда Орчаның данлыклы Казан арты музее турында укырга мөмкин. Бүгінгі күндә тарихның барлау өлкәсендә хезмәт куючы Казан арты тарих этнография музее, аның әдәбият сәнгать бүлеге Әлифба музее, Гөбөрчәк авылындагы Мөхәммәд Мәгдиев, Секердән авылындагы Галиәсгар Камал музейлары бердәм булып Орча төбәгенең тарихи мәдәни мирасын барлау, саклау һәм халыкка җиткерү өстендә армый эшлиләр. Бу санда без Орча районындагы күп санлы музейларның кайбер җитәкчеләрен Мәгариф журналы укучылары өчен гид ролен үтәргә чакырдык. Тиздән 5 октябрь көнне кадерле укытучыларыбыз үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәчәк. Һәм Мәгариф журналы исеменнән кадерле укытучыларыбызны, мөгаллимнәребезне, Мәгариф өлкәсе хезмәткәрләрен шушы матур бәйрәмнәре белән тәбрик итәсем килә. Сезгә чын йөрәктән яшәү дәрте, иминлек, сәламәтлек һәм авырлыклар алдында сынмыйча, сыгылмыйча, шушы өлкәдә матур хезмәтегезне дәвам итүегезне, фән өлкәсендә яңа казанышларга ирешүегезне теләп калабыз.